Зейлелер Qozon белән Алабуга шәһәрләренә хәзер кыска юлдан һәм тизрәк барып җитә алачак. М7 Волга федераль трассасының бер өлеше булган юл югары Пәнәш авылы тирәсендә урнашкан. Авыл җирлекләре башлыклары җитәкчеләргә семинар барышында яңа юлны сынап карарга мөмкинлек бирделәр. Әйләнгештән юл турырак та, тизрәк тә булачак ди район башлыгы. Алга караганда ул безнең Елабуганың Кастинеево дигән авылына килеп чыга, күп яңа күпер аркылы. Бияққа біздің 21 километр бүтінсі чыға. Атияққа кеткенде енді Шолланы ұзып кетіп, поселок Татарстан деген совхоз барынан да Құлияққа 32 километр. Юл аша йөрү җирле халыкка бушлай, узгынчы йөк машиналарына түләүле булачак дип фаразлана. Кулланылышка тапшыру агымдагы елның декабрь урталарына планлаштырылган. Әлеге юл Казан ягыннан Түбән-Кама, Зей, Тукай, Минзәлә, Актаныш һәм шул яктагы башка районнарга йөрүчеләрнең вакытын янга калдырачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.